Гүзәлия Сабир кызы Якупованың юбилей көнендә шиттә якыннарыгыз, туган авылыгыз, Карамалыдан апагыз Гөлшира Сабировна, тормыш иптәше Рифат Абдуллович, балалары Рамил, Галия, Гөлия гаиләләре белән дә калмаганнар. Алар да үз теләкләрен матур бәйләмгә төреп, безнең тапшыру аркылы җиткерергә ашыгалар. Туганнарсыз бу дөньяның яме дә тәме дә булмас иде. Туганнарның кадерен белеп яшәргә тикмәгә генә эндәми торганнардыр. Чөнки кем соң туганнардан башка синең кайгы шатлыкларыңны бүлешсен, сине сүзсез кем аңласын тагын ди. Менә инде безнең дә якыннарыбыз белән бик тату яшәп киләбез. Алар һәр вакыт безнең күңелдә. Алар хакында бер генә минутка да без онытмыйбыз. Киресенчә, аларны гел сагынып яшибез. Кадерлебез, Гүзәлия сеңелебез һәм апабыз. Сабыр җанлы, синең киң күңелең, йомшак, юатучан мөнәсәбәтең, безгә карата олы мәхәббәтең һәр эшеңнән, һәр сүзеңнән сизелә. Көн барышында шалтыратышмасак, тавышыңны ишетми калсам, көннәр дә бушка узган шикелле тоела. Якыныбыз безнең. Рөхсәт ит сине матур гомер бәйрәмең белән котларга. Җир шарында нинди иң биек тау булса, шул кадәр сиңа исәнлек. Нинди иң тирән диңгез булса, шуның кадәр бәхетләр телибез. Сагыну сагышларың артта калып, шатлыкларга күмелеп яшә. Карашларың җылы яңгыр кебек, елмаюың айдан сөйкемле. Шәфкатеңнең иге-шиге юк бит, кояш шәшкән нурлар шикелле. Кайчан барсак, киң күңелең белән каршылыйсың ачык йөз белән. Авырлыклар җиңеләеп китә синең әйткән җылы сүз белән. Эзләсәң дә табып булмый синең кебек изге җаннарны. Кулдан килсә, бүләк итәр идек һавадагы йылдыз айларны. Киң күңелең, юмартлыгың өчен кояш белән сине тиңлибез. Шатлык тулы куанычлы озын гомер сиңа телибез. Сеңелебез, газиз җаныбыз, менә бәйрәмең җитте. Күк йөзендә йөзгән болыт таралып якка китте. Күрәсеңме, җәйге кояш сиңа җылы елмая. Назлы нурын сирпеп сиңа биектән бәхет коя. Котлы булсын туган көнең, ашсын чынга хыяллар. Әле ярый әти-әни безгә сине туганнар. Шулай ук хатыбызның дәвамында энебез Ленарны да матур туган көне белән котлап узасыбыз килә. Ленар әти-әнисенә охшаган, бик матур, тырыш, акыллы, тыйнак егет. Без аның үсеп җитеп егет булганын да сизмәдек. Кадерле энебез, чын күңелдән сине котлап, әлбәттә беренчедән олы саулык телибез. Бер кайчан да алдыңа авырлыклар килсә дә каушап калма. Киресенчә, горур гына башыңны күтәреп алга атла. Шул чакта гына син үз хыялларыңны чынга ашырырсың. Яманлыктан, явызлыктан ерак тор. Акны карадан айырырга өйрән. Без дә синең белән горурланып торыйк. Терешканың иң батыры, иң дә матур егете. Тыңла әле бәйрәмеңдә туганнарын үгете. Кеше булып яшә балам, масайма бер кайчанда. Мактану еракка илтмәс, гадилек сер кайчанда. Туган көнең котлы булсын, шатлык килсен өелеп, яшәмәші кадерлебез бер кайчанда көенеп. Хөрмәтле Гүзәлия Сабировна, туган якларыгыздан сезгә бүләк буларак җыр яңгырый. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Көне дә телибез без теләкләренең изгесен. Кайгы хәсрәт каралмасын күңелеңнең көзгесен. Туган көндә елда шулай бергә күрешик әле. Синең иң бәхетле бу көнеңне җырлап бик үткәрик әле. Туган көндә елда шулай бергә күрешик әле. Синең иң бәхетле
Кутлык итик туганнарны, дусларны, күршеләрне.